Анисимовых. Они лауреаты многих конкурсов, особо сын республиканский, международный, они с отцом вместе, украшение многих-многих праздников. Виталий и Петр Анисимовы. Кадірлі достар, біздің элеваторның тауында яшаучы Николай Соловьев деген шул кадерлі актив кішіміз бар. Ол һәр вақыт айырылып, һәр вақыт менә ярдәмчел болып яшады. Оны менә хәзерге заманның иң зур бизнесмені, иң акыллы кешесе дип әйтсәк, һич тә ялгыш булмас. Кунакчыл, дусны дус итә белә торган. Ул махсус бүләк тапшырырга кушты. Без уйладык та. Кадрия белән икесе индалар. Менә икесеннән Анисимовларга Николай Соловьев